Кызлар, сез каян? Арча педагогик көллияте һәм нәрсә тасвирлап күрсәтәсез сез? Мөхәммәт Мәһдиевнең Без 41 нче ел балалары әсәреннән җанлы сюжетын тәкъдим итәбез. Якташ язучыбызның әлеге әсәре аның Арча педагогия училищесында укыганда язылган. Ә, әсәрдә ул безнең яңа гына мәктәпне тәмамлап килгән Арча педагогия училищесында укучы 16-17 яшьлек ул шушы студентларның тормышын сурәтли. Ой, рәхмәт. Арча хәбәрләре газетасыннан. Син дә сөйләсең, сөйләтегез, пожалуйста. Әйе. Язучы бу турыда менә болай дип яза. Яшьтәшләрем белән мин горурлана алам. Сабакташларым бүген ватаныбызның төрле почмакларында зур, мактаулы эш башкаралар. Алар арасында педагоглар, колхоз председательләре, мәктәп директорлары, офицерлар, шоферлар бар. Ләкин эшсезләр, чиркуарлар юк. Чөнки алар яшьтән ватан язмышы белән суландылар. Ватан язмышы өчен кайгырга, шатланырга балачак тәрбияләнделәр. Моннан 55 ел элек язылса да, бу сүзләр бүген дә актуаль. Уңышлар.